Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen ihtibarıgızga büyük İslam tağlimatına bağışlangan bütün Dünya Tatarları Kongresi'nin Başkırtistan vekilligi hem Başkırtistan Tatarlarının Milli Medeni Avtonomiyasının nöbetteki içtimai programımızın başlayız. Assalamu alaikum gaziz millet. Sizlerge bu mübarek cumganın her saatine jevher köngül türümüzden bir söyu getirdik. Tiledik ki şuşu muhabbet bilen yaşagız. Bir jala söz bilen söyu hem muhabbet bilen kildik sizlerge, bu cumganın bereketi bilen kildik sizlerge. Hürmetli tamaşaçılar, bugün Muhteber şahslarımız rubrikasında İhlas mahallebizinin asas kuruluşuna hayır fatihasını biruşu, yıllar devamında yolumuzu yaktırtuşu. Fauqinur anabız Şaripova Altaf kızı. Hoş geldiniz Fauqinur apa stüdyomuzga. Fauqinur apa, eyteler bit, adam bolasının yeryüzünde yaşauның birden bir maksatı var. Elbette ol baxtlı bulup yaşau. Ol ruh güzelliklerine iya bulup yaşau diler. Fauqinur apa, başta ok aytınız әле. Siz bir baxtlı şahıs mı? Bek baxtlımın Allah'a şükür. Bu günlerge kelip gitkenime. İsenmisiz desem bilirsiz mi? Kim ol sizge selam bergenin? Soğuş afetlerin ko'rib o'sgan Altaf kızı Fauqinur deyisi bolam. Hürmetli konkardaşlar, tuğanlar, tengdaşlar hem musulmanlar. Menden sizge sın yürekten bulsun bulak, barıgızga izgi tilek. Nendigine bulaktan da kadirlirak bitur, sın yürekten sıkkan izgi tilekler. Tileymin sizge tilektin, en safın, en izgisin, irgen yurlarınızga iman nuru sibilsin. Ey tuğanlar, bir köp yürülebet yollarda, firişteler sizge yol tengdaş olsun, alda karşılıklar turganda. Yolga sığıp atlap gitkende, tövbe etip oruhi paklanu, günahlardan kerek saklanu. Ey tuğanlar tatu yaşık, barımızda adam balası, baylık, mülket, vakıtlı sağına, izgilik, mengi kalası. İzgilikler işlep ilgireyik tuğanlar, ukunmeslik bulsun ütkenler. Ukunmeslik bulsun ütkenler, sıklanırlık bulsun bütenler. Göresiz, hürmetli tamaşaçılar, Fauqinur apabız jevherli bir ilham tulu köngülü var. Üzegizge mağlum. Eğer de bir millet üzerinin tarihi bilen dost bulmasa, ol baxitsiz halık. Üzerinin muhteber şahsların bilmegen halık güçsüz. Edebiyatı bulmagan millet ruhsuzdur. Fauqinur apabız, biz sizni jevher köngül türügüzden bir mercan çıgaruşu, kalem ustası itip de bilebiz. Siz şiiriyat, siz edebiyatını süyüşü. Mine elide siz ona bir cihat ispat ettiniz. Fauqinur apa, biz sizlerini Askın rayonu Kart Kisak avlunda avaz yorgan bir kız bala bulup tarihinizni bilebiz. Eytiniz әле, mına bit her kişinin öz ömründe şeksiz şatlık konuşları hem can üzgüş ağırlıkları da bula. Siz öz tarihinizni, öz ömrünüzdeki şatlık konuş hem hasretleriniz turunda da aytıp ketiniz әле. Üç molay ustirdim, birsin 12 yaşta jirladim, birsin 51 yaşına yetker jirladim. Kaygı hasret köp bulduğunda ol, iptaşım 35 yaşında dünyadan ketdi. Vayanlı kişiydi, biz Germaniyada yaşadık. Ondan koytqas üç molay asradığında ustirgenik. Siz özünüzni bek baxtlı deyip aytıp kettiniz. Turmuşuğuz türlüçe bulgan. Turmuş sikalteleri, zamanның hatar jillerin siz barısında tatadığız. Aşulayda kişinin köngülü ekmektagina bulsa, onu baxtlı deyip bulmaz. Lakin kişinin köngülü hikmette bulsa, ol baxtlı bulur. Siznin köngülüğüz edebiyatta, şiiriyatta. Bu onun en kuvvetli ispatıdır. İcat davrıgız siznin kaçan başlandı, bu ilham sizlerge Allah'ın bir bulegidir.
İptaşımны җирләгәс бик авыр хәлдә, өс бала белән калгас, авырлыкка бирешмәскә тырышып, төннәр буена шигырь чыгарып ятадырым, шигырь уйлап язадырым. Менә китапларым сыкты инде, Аллага шөкер, теләгемә ирештем. O kitaplarınız koyda nəşr etildi. Барысында мин аларны Коръән асларында бүләккә тараттым. Берсеннән дә аксалмадым. Сыккан сайын 100 китап сыга, барында тарата бардым, Аллага шөкер. Biz sizin көңіл түрегіздә bir қанағат хисләр tuyabız. Demek қанағат болу өзі bir бәхетле болуның дәлиледер. Мына әхли ислам галимнәребез әйтәләр. Zamanны хурламагыз. Zaman tilgә килсә, оялырсыз, дип яза büyük ислам галиме Шахрази. Менә сез шушы заманга, үткән заманнарга һәм шушы заманнарга нинди бәя бирәсез? Үткән гомерем шатлыкта, әйбәттә үтте, яшьлек сакта. Аннан инде кайгыларны җиңәргә тырыштым, инде яхшылыклар эшләп, эшемдә бер вакытта да замишан ялгыз эшләмәдем. Кайда гына эшләсәм дә, Аллага шөкер, пашот грамотасы бер шамадан ятаны иде. Мөхтәрәмә Фауқинур анабыз хакында якташлары, дуслары, ахирәтләре әнә шундый канатлы фикерләр йөритәләр. Ходай үземнең яраткан кешеләремә генә сынаулар бирмен дигән. Шушы сынауларны ул тырышып, үзе сынмаган, сыгылмаган язмышларны матур итеп, кешеләргә үрнәк күрсәтерлек итеп үткән. Балаларын матур итеп үстергән. Менә үзе дә ул үркәм күренеш, хатын-кызның көчле булуын күрсәткән үзенең язмышында. Матур итеп чәчәкләр утырта үзенең йорты кырында, менә анда тырышлыкларын буягы белән әйтер идем. Чынлап та бик ихлас, шигырь җанлы апа. Үзенең Аскан районы Карткисәк авылында да үзенең һаман элемтәсен үзмәй, ялдашлары белән, мәктәп белән аралашып яши. Монсы да аның матур күркәм күренеше, язмышы. Әле дә аны шулай каршы алып, якын итеп, аның кичәләрен үткәрүләре авылда, мәктәбендә, ансы да аны ихтирам итү турында сөйли. Киләчәктә дә без аңа җан тынычлыгы, тән сихәте, каләмнәре очлы булсын, тагын да матур итеп китапларын чыгарырга язсын, аларны күрергә язсын, шигырьләрен матур итеп иҗат итсен. Без дә шушы өчен бергә язучылар, укучылар, аны яратучылар ихтирамыннан барсыннан да исеменнән рәхмәт әйтергә телим. Фауқинур апа минең әни Мәрзикә Альтаф кызы белән гомер буе дус булып, бергә шатлыкта, кайгыда бергә яшәделәр. Фауқинур апа апам белән мине тәмле итеп кыймаклар, бәлешләр пешерергә өйрәтә иде. Олы хәлдә булса да, ул әле дә шигырьләр яза. Ихлас мәчетенә әни белән икәүләп йөриләр, намаз укыйлар. Ихлас мәчетеннән хәзрәтләрне өйгә дә чакырып, Коръән ашлары укыталар. Алдагы көндә дә шулай тазалык белән матур итеп бергә яшәргә язсын. Фауқинур апаны biz күп еллар беләбез. Мин Балташ районынан Альберт Нәфи улы Кашапов. Фауқинур апа Аскан районынан. Ул күп китаплар авторы. Аның язган шигырьләрен бик яратып укыйбыз. Аңа узун гомер, тазалык телибез. Тазалык, иман байлыгы, бәрәкәтләр, муллык, тыныч тормыш, калган улына исәнлек, улының бәхет шатлыгына күмелеп, оныкларының бәхет шатлыгына күмелеп, килененең бәхет шатлыгына күмелеп яшәргә насыйп итсен үзенә. Без аны бик яратабыз. Фауқинур абыстай яшә әле безне шатландырып. Әйе, Фауқинур апабызның жан дуслары әйткәнчә. Әдәм баласының була сүзләре матур. Була шундыйлары үзләре матур.
Була шундыйлары Фаукинур апабыз күбек. Үзләре дә, сүзләре дә, гамәлләре дә бик матур. Фаукинур апа, сез әлбәттә илаһи, канатлы сәнгать иясе. Шигырьләрегезнең асылларын халкыбызга ирештирсәгезче. Biz туганбыз бу дөньяга яхшылыкка өндәргә, авыр шакта баш имәскә, безнең буын күнеккән ул түзәргә. Бөек кодрәткә иясең син, дугаларың укып куанам, яхшылыкка чыгардың син мине, изге ният белән уянам. Эй Раббым, син паклыкка хуҗа, өндәйсең син чисталыкка, паклыкка, синең изге сүрәләрең белән күңелләр дә тула шатлыкка. Фирештәгә тиң зат булып күңелләрдә каласыз, йөзәрләгән кешеләрдән рәхмәт сүзе аласыз. Ислам динен кабул иткәч, табигать та сафланды. Матур озан моңларына бар табигать җанланды. Ходаемны зурлай-зурлай тәсбих әйтә гөлләрдә, сокланмаган кеше юктыр, Коръән кергән өйләргә. Үткәннәрне уйлап ни бар димәң, үткәннәрдән туа киләсәк, киләсәгебез соң нәрсә әйтер, без бит үткәннәрне белмәсәк. Ходай биргән сынауларга түзгәннәре була бик сирәк. Бу дөньяда сабырлыклар һәм дә түземлекләр бу дөньяда безгә бик кирәк. Рәхим шәфкатьлегең белән барын үзеңә карат. Дусларыңны гына түгел, дошманыңны да ярат. Әле күпме юллар үтәсем бар, тау ташларны йөреп үтәсе. Кешеләргә күпме изгелекләр бар бит әле эшләп китәсем. Ихлас мәсетенә керәм, уй хисләргә бирелеп, иманыма кайтып киләм, наданлыктан сүрелеп. Иман нуры мусульманның йөзендә, бер Ходаем булсын сүзендә, дин юлкайларына басу авыр, максат куймасаң син үзеңә. Күрәсез, Фаукинур апабыз үзенең иҗады белән шигырьләр муенсасына никадәр гүзәл инҗеләр тезә. Йөрәгем син минем иләктер, мин яраткан иләк йөрәктер. Сүпсар синнән иләп куела, тик гәрәбә усмай җыела. Минем шигырьләрем белән һәр өйгә бәхет керсен, авыруларны савыктырып, яшәргә өмет бирсен. Шигырьләрем мин үземне ялгыз, шигырьсез мин үземне ялгыз тоямын. Шигырьсез мин гүя ташландык уямын. Шигырь ул әдәмгә аңлата, күңелен сүпсардан тазарта. Иманын ныгыта, гомерен узайта. Киткәннәрнең бар байлыгы шигырьгә әверелә, жаннары туфрак булып гүлләр булып чыгалар. Гөл сөскәгә әйләнә. Бер Худайның рәхмәте бит, туу, улу һәммәсе, аның рухы белән бәйле яшәүнең мәгънәсе. Бу дөньяга ихтибарлы бер Аллаһ, сез бит уларның рәхмәте. Мусульманнар, аңлайык шуны, җитәрлек бит инде гыйбрәте. Яшәргә икән яшәргә үзеңне жәлләмисә, безгә бирелгән гомерләр түгел бит әллә нисә. Бу дөньяда безгә гомер бер генә тапкыр килә, киләсәктә ни булырын бер Ходай гына белә. Уфада ихлас мәчете, күрсен сибә ул тирә-якка, тора ул 7 ел сатында, кешеләрне изгелеккә өндәй, сафлыкка, паклыкка чакыра. Әйе, дөнья булгач, була инде, аязы да, таңы да, җанга рәхәт шаклары да, моңайткан минуты да. Фаукинур анабыз әйткәнчә, әмма мин тормышка гашыйк, һәр чәчәктән моң алам, кышлар бала ышырса да, шатланам, хозурланам дип гомер кичерә Фаукинур анабыз. Бүгенге программабыз инде азагына якынлашты. Сезләргә тагы да улуг ватаныбыз Русиядә, җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанда Фаукинур анабызга, Уфа баш калабызда гомер кичерүче Фаукинур анабызга шәрифият, кадр-хөрмәт, гали дәрәҗәләр телибез. Бәхет, бары тик бәхет теләп дугалар кылмактабыз.